aştır kazan kalası Nura hasret gürer için tuğan adam balası Nura hasret gürer için tuğan adam balası Meker cevin kürinedir bizinin arşav kalası Meker cevin kürinedir bizinin kazan kalası Etiyeni unutmağız kuştan ötmi balasın Etiyeni unutmağız kuştan ötmi balasın Akkoş küllerde bula, burnu sularda bula. İsәнмесез, минем исемем Радив Кашапов. Без бүген 100 татар җыры, 20 гасырның 100 татар җыры сайтына багышланган бер очрашу уздырабыз. Мин бу сайтны уйлап чыгаручы, минем белән команда эшләгән иде. Нәрсә әйтергә кирәк? Бу менә беренче биттә булган иде сайтның беренче шул ачылыш бите. Башта әйтергә кирәк, без ничек аны уйлап чыгардык. Мен без музыка белән шөгыльләнәбез. Минем үзем Кайнар исемле төркемдә уйныйм. Безнең бар лейбл Yami Music. Без җанлы татар музыкасы белән кызыксынабыз. Һәм әлбәттә без элек булган музыка белән дә бик каты кызыксынучы кешеләр. Без хәтта пластинкаларда төрле диджей сетлар уйныйбыз. Бик сәйрәбер дөрес әйткәндә, кайчан менсәң кеше, су буенда учак янага җылап утыра, име? Сен айдандырасың, если кеше киләк, это когда закончится вся эта вот нудятина ваша и начнется нормальная музыка. Без бу сайтны уйлап чыгарган идек берничә ел элек. Аның максаты инде 100 ел дәвамында булган җырларны җыярга. Бу иншәп җырлар җыентыгы түгел. Кайбер кеше сорый миннән, бер Мәскәү татары миннән сорады, нигә анда изге ай җырлары юк, мәсәлән. Аңлаттым инде, чөнки изге ай җырлары бәлки алар шәптер инде, ләкин бу сайтка алар яңа мәгълүмат өстәмиләр. Шуңа күрә алар анда юк. Мин аларны үзем яшь чакта тыңласам да. Һәм это была не моя идея, әти куйган идем. Вот. Бу җырлар аркылы менә шул 20 гасырда сөйләп була. Татар музыкасы ничек сәхнәдә барлыкка килгән, ничек ул үзгәргән, ничек үскән, нәрсәнең яңа нидер өстәмәләр булган манага, гомумән ул элеккегә татар музыкасына охшаганмы. Һәм без бу турыда бераз сөйләшәчәкбез. Һәм менә бу җырларны җыйгач инде без күп экспертлар белән сөйләштек. Анда төрле җырчылар бар, мәсәлән, безгә бик зур ярдәм ясады Идрис Газиев, Резида Ахьярова, Луиза Батыр Булгари кебек кешеләр безгә исемлекләрен төзеделәр инде. Чит илләрдә яшәүче татарлар, музыка белгечләре һәм башкалар. Шуның нәтиҗәсендә, мәсәлән, безнең анда 180 җырлы исемлек килеп чыкты. Анар без инде уйлый башладык, кайсын алып ташларга, кайсын киресенчә кертергә, нинди җырлар җитми, чөнки безнең тәдәкидә һәрбер 10 елда нидер мөһим вакыйга булган җырларны кертергә. Әлбәттә инде аңлашыла, әгәр дә мәсәлән кешегә 70 яшь, әйме ул димәк бәлки менә 50-40 еллардагы бу җырларны хәтта белми. Әйме, алар бик шәп булса да, шуңа күрә бик авыр эш иде. Мин бу исемлекне берничә көн дәвамында 20-гә кадәр кыскарттым. Бу тагында авырак эш иде. Һәм мин аларны сезгә куям, төрле форматта, компьютердан да, пластинкалардан да, тәлинкәләрдән. Беренче яңгыраган җыр ул Искәндәр Галәҗев, Аяз Галәҗевнең улы, әйме, тарихчы. Ул бик Алман иле тарихы белән кызыксына инде, аның бар берничә китабы. Һәм менә ул бу җырны тапкан Алманиядә, бу беренче сугыш, дөнья сугышы вакытында әзерлеккә эләккән татар җыры. 1916 елда шулай җырлаганнар татар кешеләре. Вот, әйдәгез башлыйк башка җырлардан, башта бераз менә мондый җыр. Ay kaya ol çünkü bizde kaptırılar bari Ama
düşmanlarda gamlar, köz kosular bari. Amma düşmanlarda gamlar, köz kosular bari. Kim tanıdı bu jırını? Muzыканы туган теле жырны исемен ким белә мисең? Бу туган телем түгел, бу Сәлим Бабай исемле бәет. Сәлим Бабай турында бәет, бик популяр булган ул бәет вакытында. Һәм без менә беренче өлеш ул 1910 еллар турында, әйме? Ильяс, кирәк булса бераз тавышны кин, потому что монда үземне күбрәк ишетәм. 1910 еллардан исә гомән була инде. Аңларга тиеш. 1552 елда Гайван Явыз Казанны яулагач, нәрсә барга кирәк? Ханнар беткән, әйме? Ханнар биткәч, бездә хан музыкасы юк. Ягъни кеше мәсәлән теге менә хан сарында җыелышалар, музыкантлар һәм уйныйлар. Думбыраларда, анда дәфләрдә, кылкубызларда, фарсыча җырлый, гарәпчә җырлый, андый җыр все юк бетте алар. Җыр менә шул көнкүреш музыкасына әвереләме? Өйдә кеше җырлый, ишек алдында җыелганда, эш вакытында, анда сабан туйларда, җыеннарда сәхнә музыкасы юк. Һәм менә 19-нчы гасыр азагында монда инде театр барлыкка килә бит инде, бераз теге мәчетләрдән тыш оешмалар барлыкка килә, кая кеше бара ала. Инде билгеле оешмалар инде яңа клуб һәм шарык клубы. Һәм кеше анда җыела башлый, һәм алар менә музыка уйный башлыйлар сәхнәгә менеп. Белек ничек булган, менә кеше утыра өйдә, әйме, җырлыйсы килә аны нидер мәҗлестә, ул җырлый башлый. Син ул җырны ишетәсең, ул сиңа бу җыр сиңа ошый, син аны отып аласың сүзләрен, көйләрен, әйме, аннары җырлыйсың. Бу атала инде фольклор. Хәзер димәк кеше сәхнәгә чыга да, сәхнәдән җырлый башлый. Нәрсә барлыкка килә? Беренче сәхнә йолдызлары. Алар гастрольләр була бириләр, әйме, алар турында гәҗитләр язалар. Шул ук вакытта беренче грамзапис барлыкка килә. Пластинкалар димәк. Аларның чыгаручылары ул француз фирмасы Pate, Америка фирмасы Xenophon һәм Алмания фирмасы Граммофон. Ягъни шул кадәр зур ихтияҗ булган татар музыкасына Казанга яисә Мәскәүгә инде татар бөтен җирдә яшәп бит инде. Килә иде шул фирмаларның эшмәкәрләре һәм безнең җырчыларны яздырдылар пластинкаларга. Һәм саттылар аннары. Һәм шуңа инде бәйле без белә алабыз ничек кеше ул вакытта җырлаган. Аларга кирәк. Ул вакытта чыккан пластинкалар ул хәзерге заман попсасы. Вот ничек кеше хәзер бераз попсаны яратмый, шул вакыттагы попсаны да аңлап була, ничек ул вакытта яңгыраган. Әйме? Һәм мәсәлән аның бер символы инде ул Камил Матыгый, Камил Матыгулла, Тухватуллин, ул Тукайның Уральскида яшәгән вакытта Тукай укыган мәдрәсәдә, Матыгый мәдрәсәсендә, әйме, һәм ул Тукайның укучысы булган. Тукай гомән менә пластинкаларны бик яратмаган, аның барышында истелеге, имеш бер тапкыр ул балган бер кунакханәгә, әйтә барысы да әйбәт кунакханәдә, ләкин нидер нәрсәдә шиный, каты шиный, теге күселәр кебек, тышканнар күселәр. Мин башта уйлаган идем, минем танышым Камил Тугылла гастрольләргә килгән һәм күрше бүлмәдә тавышын тикшерә дип. Ләкин чынлап әйткәндә чынлап та күселәр шиный икән. Чөнки ул вакытта теге яздыру сыйфаты бик начар булган. Һәм менә бер җырны тыңлыйбыз, шул вакыттан ул сакланган француз фондларында, Татарстанда фондлардан беренче алып булмый. Без француз фондларына барабыз, нигәдер бу пар ат җыры. Тиреп бар ат казанга, доктори кеттем карап. Чаптыра атларны күчер, соқалап та тарткалап. Кешеде шатлык белән наран чәчеп ай ялтырый. Искан акырын жел белән япрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан ой миңа тик әлләни җырлый укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тамам баскан йокый. Нәрсәмдә ишетеп була, беренчедән пар ат анда 4-кә 4 ритмы юк монда. Тан-таран-таран-таран-таран-таран-таран-тан. Хәзерге вакытта, әйме? Ул аны искечә җырлый.
бәйетләрдә ничек җырлыйлар. Бар шундый безнең гарәпләрдән килгәндә арус исемле бер русча әйтелгәндә арус, арусное пение, әйме озын ижекләр, кыска ижекләр, ягъни мәсәлән сез бәйетләрне җырлаганда менә шул әбергә киләсе инде. Аннары нотада язалар инде анда беренче такт 3-4, икенче такт 7-4, өченче такт 5-4, чөнки теге ничектер теге сулыш күпмегә җитә, шулай җырлана ул. Һәм менә Камил Матугулла ул традицияны белеп инде парадны шулай җырлаган. Шуны әйтергә кирәк инде. Һәм монда күр булайым, монда мәсәлән бернинди баяннар юк әле. Монда пианино бар, чөнки пианино ул завыклы урыс инструменты. Без әлбәттә урыс мәдәниятенә карыйбыз вакытта. Ул пластинкада бар иде, хәтта менә Украина җырлары, яһуд җырлары татарчага тәрҗемә ителгән. Хәзерге вакытта кебек инде, һәм алар менә яңгыр иде, һәм бик популяр булган. Менә шул Сәлим бабайны тыңлагач инде, дәгез туган телне тыңлап карыйк. Бер өлешен, туган тел 1909 елда язылган шигырь. Ул Тукайның балалар өчен иҗат ителгән җыентыкка керә. Так, гафу итегез, әйдәгез, көтеп торыйк. Булдымы, эшегез? Рәхмәт. Димәк, ул балалар өчен язылган шигырь дип кабул итәм мин аны. Гомумән, шундый бик кызык җыентык. Анда без барыбыз белгән шул шигырьләр инде. Әйме? Һәм аннары яшьләрне шул кадәр яраткан, һәм аны җырлый башлаганнар инде. Элек, мәсәлән, гомумән җырлар җыентыгында булган иде ноталар, язалар иде мәсәлән, менә мондый шигырь, һәм менә Тукай язганча милли моңнарны Зиләлүк көенә җырлагыз имеш. Әйме, бар инде бер теге стандартлар, һәм менә яшьләр әйтләр иде, менә бар шундый Сәлим бабай исемле көй, аны шуңа салыйк та инде, яңгырасын мондый Туган тел, имакыр тел, әткәмен кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. Җыр тамам. Үзегез беләсез нигә, 4нче куплетта аның тыелган иде. Мәсәлән, бер таныш минем фин татарлы сөйли дә, алар горурланып, менә 4 куплетын җырлыйлар иде, һәм Татарстаннан килүче артистлар аны шул фин татарлардан беренче тапкыр ишеткәннәр иде. Ишек инде гаҗәеп бар икән 4нче куплетта. Мин нәрсәгә бик язасы килә шундый мәкалә, гомумән кайчан туган тел менә кергән безнең күрешкән чыккан җырлый башладылар, гимн рәвешендә, Гөлзада апай әйтә инде, марш итеп җырларга кирәк. Мин бераз белмим. Мин акылым турмый, мин чөнки мин шул кабул итәм, менә әти белән бара арасындагы җыр кебек син әйтәсең, менә улым, кызым, менә безнең туган телебез дип инде. Салават, син күчер, пожалуйста, икенче слайдка инде хәзер. Слайдны күчереп буламы инде? Җәмәгать, анда кемдер бармы вообще? Ильяс Маратович, Салават Маратович. Тырышалар. Күренә эшләре. Икенче рәсемне күрсәтегез инде. Юк, бусын түгел. Бу беренчесе, икенчесен. Менә шул. Бу димәк нәрсә бу? Бу булак. 1920 еллар. Димәк инкыйлаб була. Инкыйлабтан соң нәрсә барлыкка килә. Беренчедән,
әйтергә кирәк, гомер буе татар музыка, татар театры белән берлеккә барган һәм сәйер труппасының үзен ансамбле булган. Ул ансамбльдә Сарих Сайдашев уйнаган, Мансур Музафаровлар, Фәйзи Бикининнар һәм башкалар инде. Мәсәлән, кемне истәлегендә Сарих Сайдашев инде менә шул вакытта ук әйтә иде: "Әйдәгез бер үк мелодияны уйнамыйк, мисырлар, гарәпләр кебек, әмма төрле музыканы уйнayык, полифония булсын, Европада кебек." Ул тырышкан вакытта инде менә шул оркестр, Европа оркестрының традициясына иярергә. Шул вакытта менә татар музыка үзгәрә башлаган бит, әйеме инде. Лек нәрсә татар музыкасы? Ул менә төркиләр музыкасы, ул мөселманнар музыкасы. Анда мәсәлән бар инде бер мелодия, аңа бөтен инструментлар кушылып җырлыйлар. Анда кеше сәхнәгә менеп җырламый бит инде. Кеше димәк сәхнәгә менгәч, ул бөтенләй башка әйбер. Менә мин сезгә хәзер өйдә сөйләшәм, бу лекцияләйсем, микрофон белән торам, башка әйберләр. Бу беренче үзгәреш. Икенче үзгәреш менә 20нчы елларда керә шундый җырлар, маршлар. Чөнки яңа шундый чор, әйеме, шундый тәвәккәллек бар. Менә без барысында йөреп чыгабыз. Һәм чыга башлый маршлар. Анда колхозчылар маршы, дурдарниклар маршы, Фаб завком маршы дигән җырлар бар. Аны берсен дә беркем дә белми хәзер. Истә калмаганнар, ләкин вакытта менә кеше язган. Тагын бер әйбер инде 22нчы елда төрле труппалар нигезендә татар дәүләт драма театры барга килә. Һәм аның беренче шул анда эшләүче композитор Сарих Сайдашев. Сарих Сайдашев әйтергә кирәк, беренче эшләрендә ул үз җырларын язмаган. Башта төрле татар җырларын берләштереп, нәрсәләрендә обработкалар ясап, ягъни менә шул оркестр хәнен кертеп, аларны сәхнәгә чыгарган. Аннары гына әкрем генә үз музыкасын яза башлаган. Татар милли музыка нигезендә. Тагын бер әйбер 23нчы елда хәзерге Жуковский урамында урнашкан менә Казан музыка училищесы ачыла. Менә трансляцияны барган Илнар Фатихов шунда укыды элек. Димәк, башына шул югары белем бирү татарларга. Ягъни югары белем нинди бирү? Европача белем бирү, әйме? Ягъни менә симфониялар, сонаталар, сюитлар, полифония һәм башка әйберләр, менә бу әйберләр музыкага килә, татар музыкасына. Алар элек хас булмаган татар музыкасына. Шуңа әйтер аңлатырга кирәк. Мәсәлән, без алабыз аккорд. Аккорд нәрсә? Ул берничә нота, әйме, бер юлы яңгырый. Әйме, мәсәлән, до, ми, соль, до мажор аккорды. Ул пентатоникага керә. Мәсәлән, анар без алсак ре мажорны, ул инде кирми. Демәк, башка барлыкка килгән дисгармония, һәм мәсәлән Сарих Сайдашев кебек кешеләргә шундый зур аларның астында проблема басты инде. Ничек менә бу Европа музыкасын берләштерергә татар музыкасы белән. Ничектер аны шундый компромисслар ясап, алар берләштеләр. Һәм хәзерге без белгән татар музыка, ул шул музыка. Әйме, без мәсәлән тыңласак 19нчы елларда, 19нчы гасырда язылган көйләрне алар безнең өчен халыкта бераз сәер дип яңгырый. Тагын бер әйбер 27нчы елда Казанда радио эшли башлый. Аның вышкасы, менә сез 3нче чыгатып теге Күперне узасын компрессор янында, анда вышка тора. Әйме, ул менә шул беренче татар радиосы вышкасы. Димәк, Казанда радио эшли башлый. Ул хәзерге вакытта менә онлайн трансляция кебек. Ягъни килә, мәсәлән, Фәрида Кудашева яисә кемдер анда җырчы, радиога, эфирга һәм җырлый башлый пианинога. Яздыру юк. Һәм кеше белә, сәгать белмим анда. 8дәме инде, теге бөтен эшләр беткәч, син утырасың радио янына, һәм сиңа онлайн эфирдан Фәрида Кудашева җырлый. Димәк, беренче йолдызлар барырга килә. Элек сез аны күрә алдыгыз, теге кеше кайда килсә концертка, хәзер инде кеше радиода ишетә башлый. Димәк, менә шул татар эстрада йолдызлары барырга килә. Кемне кеше гади тамашачы ишетә. Һәм беренче җырны без куеп карабыз. Беренче җыр Каз канаты. Так, хәзер Ир канаты
алдына китерегез. 1920 ел гражданлык сугышы бара, ачлык бара, һәм менә бу җыр популяр. Чөнки ул вакытта 1920 елларда инде Сарик Сайдашев бу җырны керткән иде Сүнгән йолдызлар пьесасына. Кәрим Тинчурин язган пьесаны спектакльдә, ул хәзердә мәсәлән Тинчурин театрында, Кама театры барганда, аның төп темасы ул каз канаты. Кем белән аерылуы, кеше 20 еллардан әсә, димәк, беренче бөтен дөнья сугышы булды, гражданлык сугышы булган иде. Без менә бу сөйгән ярын ят була, димәк, чынлап та кешенең сөйгәннәре сугышка киткән, һәм бәлки кайтмаган. Ул метафизик җыр түгел, әйме, кеше җырлый икән, ул чынлап әйткәндә менә үз сөйгән яры турында җырлый. Мин тулысынча куймыйм аларны. Чөнки кирәк булса, без аны элербез. Версияларын бар, алар барысы да. Берсен куйсаң, анда лекция 3 сәгатькә сузылыр. Беренчедән мин армын, белмим. Икенче җыры ул Кымбураны. Кымбураны ул элекке версиясе түгел, аны Вафира Гыззатуллина җырлаган версиясе. Минем ихтиярым булса, мин бөтен лекцияны Вафира Гыззатуллинага багышлар идем. Минем яраткан җырчым, чөнки ул. Әйме, минем йортым шул Татарстан җиде каршында урнашкан. Чиктер ул миңа гел һәрвакыт узганда ничектер күңелгә шундый шомлык баса. Һәм әлбәттә менә Кымбуран ул 20 елларда барлыкка килгән җыр, хәтта 1920 елларда менә шул Кымбуран Оренбургның урамы, Җәүдәт Фәзи ның бар шундый китабы, чиктелайлау Милләт җәүһәрләреме. Халык җәүһәрләре, анда төрле җырлар турында дир истәлекләр язамы. Бик кызык китап ул. Менә кызганычки аның теге яңа версиялары юк. Китапханәдә бар ул. Мен аны ачтым, анда вот һәрбер җыр турында яңалык беләсез янда. Һәм әйтә иде, менә аны имеш солдатлар гражданлык сугышында җырлап йөргән, әйме? Кымбураны, Оренбургның бураны. Ул әйтә имеш, бу җырның нигезе ул Закирҗан бәйте, шундый бар имеш, приказчик Закирҗанга багышланган бәйт булган. Һәм 90-нчы елларда аны җырлаган инде Вафира Гыззатуллина. Вафира Гыззатуллина башка кешеләр кебек инде ул азатлык мәйданына чыккан, бирек мәйданына чыккан. Һәм ул Кымбуранын шундый шул вакыттагы җырның җыры дип кабул иткән, әйме? Һәм кеше әйтә, кешеләр сөйләр инде бик әйбәт кабул иткәннәр инде. Сез кайберегез яхшырак беләдер ул әйберне. Барган чакта өйдә ятып буламы? Өйдә көрәш барган чакта өйдә ятып буламы? Кымбураны тузгырабыз, даулы еллар узабыз. Кымбураны тузгырабыз, даулы еллар узабыз. Ай узабыз, ел узабыз, матур юллар сузабыз. Ай узабыз, ел узабыз, матур юллар сузабыз. Кымбураны басыладыр, давыл тынгач кич булгач. Без давылдан курыкмыйбыз, без давыл булгач. Ягъни 20 елда бу җыр яңгыраганда никти мәгънә кеше бирә, әйме, өсти.
һәм менә 90-нчы елларда. Бер үк ай, бер кебек, әйме. 30-нчы елларга күчик, киләсе слайд. Салават йоклама. Ага. Бу нәрсә ни дип бина бу? Кем белә? Ну, Русчада Татваринок, ул меховщиковлар, мехчылар яшәүче общага, тулай торак йорты. Хәзер китә урнашкан инде Татарстан 5, әйме менә аста хәзер Түбәтәй кафесы. Әйе. Бу димәк аны 30-нчы елларда төзиләр. Бу урында элек булган евангелистовлар, Дурти евангелистовская ширкәве. Татарлар Казанда иң зур булган ширкәүләрнең берсе инде. Аны урында менә шундый тулай торак төзеделәр. Күрәсез, әйме элек Татарстан урамы шундый зур гына бер урам булмаган, анда 6 полосада кеше йөрмәгән машинада, анда булган уртада бульвар, трамвайлар йөргән. 30-нчы елларда нәрсә барлыкка килә? Беренчедән, 34-нчы елда Мәскәүдә консерватория каршында яшьләр опера студиясе ачыла, әйме? Ягъни шуны әйтергә кирәк, без бөтенебез яраткан күп җырчылар, алар Казанда түгел, алар Мәскәүдә укыганнар, белем алганнар, һәм алар гомумән менә Мәскәү җырчылары. Анда хәтта тизелә аларның акцентларыннан. Менә шул вакытта инде кеше мәсәлән җырлый башлый бераз милличә, әйме теге Галиф әйтүенчә инде авызны бик артык ачмыйча, әйме икенче яктан менә шул опера тәҗрибәсе үстеләнә. Һәм менә без димәк хәзерге консерватория ректоры Вадим Дулаталиев әйткән иде, татарларда гына шундай бер булган, бездә татар эстрадасы җырларын бик зауыклы җырчылар башкарган, әйме операда укыган. Сез бит рус эстрадасы белмисез инде, андый очракларны, әйме анда кеше операда җырлый, мәсәлән, арияларны. Аннары менә эстрадада гади гына җырларны башкара. Димәк, шундый бик зур дәрәҗәле җырчылар булган. Ләкин шунда уганларга кирәк, әлбәттә, менә монда тагын да шул рус мәдәнияте, Европа мәдәнияте бик көчле. Аның беренче символы бар, беренче әлбәттә ул Назип Җиһанов. Нәҗип абый инде ул студент булган чакта инде аңа хөкүмәт әйткән опера язарга кирәк. Шундый сиңа заказ. Һәм ул яза башлады. 39-нчы елда Качкан операсы чыккан иде. Аннары инде ул консерваторияның сәнгать җитәкчесе, республиканың композитор берлеге рәисе, консерватория ректоры була, әйме шундый ул менә совет татар музыкасының символы. Әйтергә кирәк. 30-нчы елда ачыла безнең татар филармониясе, дәүләт филармониясе, хәзер вакытта ул тора Павлюхина урамында. Һәм без күп бергән җырчылар шул филармониядә эшлиләр. Ставкага, ләкин алар эштә урнашкан, әйме аларның хезмәт хакы бар. Аларның музыкантлары бар, шул ставка эшли торган, димәк, алар менә оркестрлар белән бергә, музыкантлар белән бергә җанлы музыка уйныйлар. Аның теге кайгысы юк, кайны акча алырга, әйме теге кеше килерме, килмәсме, теге урын юк репетиция ясарга. Ну чөнки хәзергә татар эстрадасы артистлары шулай әйтәләр инде, әйме. Нигә мин җырлы музыканы уйнамыйм? Ну рәдиф, ну бит музыкантлар кирәк, репетиция ясарга кирәк, һәрберсенә акча түләргә кирәк. Ничек менә вот флешканы тыктың да инде җырлыйсың. Хәтта микрофон начар эшли бит инде. Плюс белән җырлыйбыз, чөнки сыйфаты начар. Мен әйтәм, элек кеше вообще микрофонсыз җырлаган иде, ничектер менә ничек килеп чыккан икән. Һәм шул вакытта менә Татарстанда җыр фольклоры белән система эш башлана. Ягъни ул җырлар язылдырыла, әйме нотага күчерелә башлый, бик кат итеп. Яки шуны әйтергә кирәк, дини җырлар, менә мөнәҗәтләр, башка әйберләр алар яздырылмый. Чөнки кеше курка инде. 30-нчы елларда инде сез беләсез, менә мәчетләр җимерелә башлый, ширкәүләр сүтелә башлый инде, дингә каршы каты сугыш башлана. Минем бар бер дустым, Удмурт егете, ул Паша Александров, ул кайсы яктан инде ул кайда Татарстанның көньягыннан, ул әйтә иде, хәтта мин менә килгән идем картларга, әйтәләр, мин аларга әйтә идем, бераз инде бер дини җыр җырлагыз, менә чә җырлагыз, ул әйтә, мин куркам. Абый хәзер ярый бит инде, хәзер 2000нче еллар юк, мин куркам, теге ярамый андый җырларга. Безгә әйткәннәр иде. Димәк, менә мондый җырлар алар юкка чыга бара. Әйме, сез аңлыйсыз, әлбәттә, мөселманлык коды, яисә индер гырыф гадәтләр һәм башкалар, ул татар миллилеге белән береккән әйберләр, әйме. Һәм шуны әйтергә кирәк, әгәр дә без хәзер әйтәбез, теге инде чын татарлар бармы, чын татарлар юкмы? Әлбәттә, инде ул башка татарлар. Русларда шундый хәбәр, хәзерге руслар, алар православ түгел бит инде, шуны бик шундый тик һәр атнасын ширкәүгә йөрүчеләр һәм башкалар. Бездә шундый ук татарлар бераз динсез. Безнең дингә карашыбыз бөтенләй башка. Бер-ике җырны мин куям, мисал итеп 30-нчы елларның җырлары. Беренче җырның исеме Комсомолка Гөлсара.
Анын сөздерін Ахмет Ерекей жазған, Жәудет Фәзик күйі. Ол шындай бик дәртлі жер инде, мен таттым интернетта, татарлар аккаунтларында түгел, әндер бір коммунистларны яуклаушы егет. Ол язды, міне шын комсомол жері. Міне шындай ол жер. Лирик жер шындай. Шуаме бек ұшады ол, тігі башқа жырларға ұқшамаған Мұны жырлы Асия Измайлова. Асия Измайлова Сімбірден. Шулай ақыл мұны опера театрында жырлаған еді. Ана Регитистава, татар драма студиясында оқыған, Мәсер консерваториясында оқытайды ол. Амандар мен Мәскеуде яшәүче татар еді. Aktı sular, çiçeklendi kin dala. Tik dalada yırak kaldı. Kürşe kızı, yarlı kızı. Komsomolka, Gülsara. İkinci жыр ол атала лирик жыр. Анын авторы шулай Ахмет Ерекей. Кімдер айтқан, мен қойшан тегі халық жырларының, есе недер бір совет заманында бик яратылмаған шағырлар орнына шулай Ахмет Ерекей айтығалар еді бар жерге. Шума көре қойықта сен ойсын татар жырын барысында Ахмет Ерекей жазған деп. Кейін жазған Фәрит Ярулин. Фәрит Ярулин ғымен оның ең белгілі әсәрі ол шүрәлі балетті. Еме белгілі ки оны көрмеген өзі. Ол соғышта қала болған, ол бірінші татар балеті шүрәлі балеті. Лекин ол біраз жырларды жазған, оның қойбірлері Пушкин шиғырлеріне романслар мәсі, анан бар шындай бір жыры партизанка. Лекин мен бек тыңлап бардым да, нешікті көңілге ятмадылар алар. Барын шындай жыры лирик жыр деп атала енді. Лирик жыр, қамыл шылай орақ яңғырый, шындай мультфильмларда кебек. Сімінді көрәсіздер деймін. Менера Балатова шолай опера студенті оқыған кіші. Анын турында китап бар. Бұл китапханада бар анын историклері. Бик шындай қалың китап. Бик ұшыйды меғанда Шенкянда жырларын датылар жазылған. Бик ауырыш. Омен жырның жазылы оғатын білгелерге бір кіме қызықтығы бітіндік шайды. Міне біздің яратқан жырыбыз қашан жазылған? Мен білмеймін қашан шылқан, ол қашандыр деймін. Қамықта сен олайсың, мәсен сен бик бұрынғы деп санаған жырлар, алар илінші елардаған барлыққа келген. Халық жырлары болса да. Лекен онлар ұлдыра сөйлешербіз. Демек Менера Балатова мәсен аны истелеге анын бірінші сольный концерттен Мұса Жәлел алып барған 40-шы жылда. Мен хаман Мұса Жәлел шығырларына көп жырлары бар. Хамында көріне енді Менера Балатова бір яқтан ол халықшан жырлаушы, екінші жылы опера жырлаушы еметігі. Көкірек білән шул манерасаны сезілі. Келесі слайдқа көшек 40-шы жылларға. Бұл нәрсе бұл Ирек майданы.
Бу 40-нчы еллар сугыштан соң булган еллар инде. Сугыш онда сәбракка килә. Беренчедән Казанга күп кеше күчә бит инде, эвакуацияга, монда төрле трофейный фильмнар һәм башка әйберләр. Һәм тагын бик мөһим вакыйга 41-нче елда татар халык җырлары исемле җыентык чыга. Анна Виноградов, Ключарев, Садри дигән кешеләр төзү инде, Ключарев редактор була. Ул китапка 145 җыр җыела, һәм ул шундый хәзер вакытта да бик кызык булган җыентык татар халык җырлары. Һәм тагын бер мөһим әйбер 47-нче елга Казанга Олег Лунстрем оркестры күчә. Олег Лунстремның оркестры ул гомумән Кытайда идек булган, әйме һәм армында алар ничектер урын табарга килделәр, бик күп кыенлыклар очрыйлар, рестораннарда уйныйлар, укырга керәләр алар консерваторияга. Һәм менә димәк, ул вакытта Казан менә шул джазга бераз таба борыла башлый. Димәк, хәзерге вакытта Казан шул джаз традицияләре бар һәм татарларга да аның тәэсире бар. Һичшиксез, һәм бу Аллага шөкер үзгәрә җиле белән генә тишеклекләнми. Һәм татар музыкасы шулай үзгәрә башлый. Әйме, мәсәлән, Әдрәт диңгезе исемле җыр менә шул вакытта языла. Мен тарихында сөйләрмен. Яисә мәсәлән Бурмалы су бар җыры, Бурмалы су, ул аны теге бераз тыңлый башласаң, ул һичшиксез теге руслар хорларына ишарә кебек, әйме, шуңгында хор яңгырый. Сүзләрен алып ташласак, ул гомумән шундый рус җыры дип яңгырый инде. Димәк, ул вакытта менә шундый тәэсирдә булган. Ул вакытта Рәшит Вахаповның Казандагы гастрольләре шундый теге карьерасы башлана, әйме, ул менә Асадуллаев йортында җырлаган иделек. Аннары ул Казан филармониясына күчә дә, һәм менә монда җырлар яздыра башлый. Мин сезгә ике җырны куясым килә. Беренче ул су буйлап Тахир Якупов җырлый. Так. Тахир Якуповның язмышы бәлкесе билгеле ди инде кайвакта кеше әйтә, ул Ильяс яны бик каты сүндермә, ул мин белмим кеше яртысын ишетәме, юкмы. Инде ул үзен гомер озагында инде теге корт булганда әйтәләр инде теге сименкеләр саткан, инде папирослар манда бик авыр ишкән имеш инде әйтәләр инде. Ләкин менә моны тыңлаганда ничектер менә теге мен аңлатам, халык җырларын ничек кеше җырлый. Ул бер яктан теге бик оста җырлый, ләкин теге бик артык оста кебек түгел, теге син күршең кебек. Син күршең килде дә теге бер иптәшен әйтә, менә җырлап ала аласың, әйме. Сиңа ошый ул теге бер зур теге даһи артист кебек, син танышың кебек. Һәм Тахир Якупов шулай җырлый. Монда нигә мин бу җырны киттем? Ничек элек халык җырлары таралган инде. Бар инде шундый баянчы Ракыя Ибраһимова. Аның турында бик шундый хикәяләр күп инде. Мәсәлән, Ракыя Ибраһимова бара гастрольләргә, пароходта бара инде ул, һәм иштә нидер бер кыз җыр җырлый. Бәлки ул менә шулай ук сугышта егетне югалткан инде, мөгалим җырлый җырны. Ракыя апа әйтә, "О, шәп җыр." Баянны алды, көен отты, әйме, аннары ул кайда чалгыда имеш, сүзләрендә язып алган инде, радиога килә, әйтә, "Менә шундый җыр бар. Халык җырлый." Анда Махарияр әйтә, "Ну, шәп җыр, әйдәгез кемгә бирик? Әйдәгез менә Зифа Басыйровага бирик, Зифа Басыйрова җырлый." Зифа Басыйрова җырны җырлый да инде, һәм кешегә кир тарата.
Андай хәл хәзерге вакытта юк бит инде, әйме, кеше бер кемдә дә бармый инде. Сарманда нинди яңа җырлар бар икән, кеше белмәгән. Алар хәзер барысы интернетта бар. Лек менә шундый хәл булган. Һәм ну без шуңа күрә без бу җырны 40нчы елларда язылган җыр дип таныйбыз. Бәлки ул тагын да борынгырак булган, ләкин мәсәлән халыкка ул радиода 40нчы елларда яңгырый башлаган. Шул. Икенче җыр мин куя торган ул Әдрән диңгез. Таҗик үзәт сүзләре, Сарих Сайдаш музыкасы. Гадәттә менә берничә җыр бар, шундый без аны куябыз, әйтәбез, карагыз, татар музыкасы шундый да була ала. Ай былбылым мәсәлән, ул Кырым татарлары кебек җыры кебек яңгырый, Әдрән диңгез шул шундый менә Осман империясеннән алынган җыр кебек. Моны кызык әйтергә кирәк. Бу җыр ул Таҗик үзәтнең Чын мәхәббәт спектакленнән, пьесасы буенча куелган спектакленнән. Һәм аның вакыйларга башта Югославиядә барырга тиеш иде. Алай булса, бәлки без Сарих Сайдашның Балкан музыкасын ишеткән идек. Ләкин ничектер анда ул илгә Сталинның ачуы чыга һәм аның вакыйгалары Албаниягә күчерелә. Димәк, бу пьесаның вакыйгалары Албаниядә бара һәм бу җырлар албанча яңгырырга тиеш. Имеш, менә Сайдаш барган Казан университетының тугай торагына һәм анда шулай яшәүче албан студентларының музыкасын тыңлаган да һәм аның нигезендә шундый көнчыгыш Европасы музыкасын тудырган. Менә мин беләсе килә башка җырлар ничек яңгырый икән анда. Дрәнгиз яңгырый менә болай. Келесі слайдқа көшейік. 1950 елларға. Тек бұл қайсы орын мен өзімді танымаймын дұрыс екен. Несі екен бұл? Улица Кирова. Сіз хақлыдыр енді, оқырға керек. 1950 еллар. Мұнда нәсе, біріншіден опера театрының қазіргі бинасы түзілі. Һәм бұл тұра, ол вақытта опера театрында һәр ел сайын яңа опера қойганнар еді татар тілінде. Қазір вакытта бик сирәк хәл ул. Чөнки ул татар театры опера булган. Ул вакытта шулай әйтергә ки, опера театрында эшләүче кешеләр әлбәттә менә шулар эстрада җырларын башкарган һәм ул вакытта да менә бик күп шундый санлы халык җырлары популяр була. Шуның берсе Умырзая җыры. Мин шундый чыганлыклар шундый димәк мәгълүмат таптым. Менә Умырзая җыры 50нче елларда популяр булган җыр. Һәм икенче мөһим вакыйга 59нчы елда телевизион үзәк эшли башлый. Ягъни кеше һәр җырчыны ишетми генә, аларны күрә. Ниһаять, сез беләсез инде кайвакытта чөнки күзләр алдынрак урнашкан кеше башта кыяфәтне ярата, аннары гына музыкасына кушыла. Халыкта кешене, теге җырчыны син ишетмичә ярата башлыйсыз. Хәтта мен чик вакытлы киенә ул, шуңа күрә. Шундый зур тәэсир башлана. Димәк, инде тулысынча менә шул татар эстрадасының теге бөтен кануны җыела инде. Тавышлары да бар, кыяфәте дә бар инде. Һәм анда берничә җыр,
Бірінші жыр ол Гүлжамал жыры. Біз сайтны жайғанда, ялғышмасам 15 эксперттан алдық исемлік, хаманда 8-інде Гүлжамал болған еді. Вот нешекті шулай. Башқа жыр түгел, сіз өзіге айта аласың, бүт бар бет башқа, бек мұхим жырлар. Қояқтағы жыра тұрында сейтірге де білмейсің, қойырға болады бетінде. Mesela ben bilmegeydim birligen jırını koydu qarga. Ну то есть ол шәп жыр, лекин мен хатта билем татар жыры мысын, чөнки бар ул муртада жыр, эмеже. Эмеже, фондаментиме эмеже. Демәк, вот мәгълүмат юк, белсәм, анар ничектер куйдыр булыр ул. Демәк, аны Әлфия Авзалова жырлый инде, Әлфия Авзалованың версиясын куям мен хәзер. Институтта, Ибрахим институтта эшләүче инде Махмуд Нигъматҗанов, ул шул күп көч биргән инде бу халык җырларын җыюында. Аның фикеренчә бу җырга 100 ел, ләкин бу авыл җыры түгел, бу шәһәр җыры. Нигә? Чөнки анда теге шәмнәр турында сүз бара инде, нидә авылда шәмнәр булсын димеш. Демәк, бу кайдыр шәһәрдә язылган җыр, бик түге авыр җан сөйгәннәр булмавы, анда миңа шундый сүзләр гүренде, ничектер үзгә төшә инде. Әмма билгеле инде Әлфия Авзалованың теге китабы бар инде, үзем турында дип атала алмыймы? Аны укый башласаң, анда моны шок катасың, совет заманында шундай артист булган. Бу бик теге кию күңелле, бик ачык кеше, анда нәрсә турында сөйләмәй, бөтен ирләре турында, бөтен мәхәббәтләре турында, ничек аның ул кичкенә чакта, имеш, ул менә әнисе үлгән дә, анда ике апасын белән алдылар инде, башка күршәлеме, бер туганнар әйттеләр, ике кызны без тәрбия алмыйбыз, әйдәк берсенә салкын су эчтерик, ул үлсен дип. Һәм ул турда яза ул китабында. Демәк, бик авыр тормышы булган да, һәм анда исеңдә Әлфия апа әйтә инде, менә шуңа күрә мин шулай җырлыймдыр инде, чөнки кеше ничек яшәгән, мен җырлау кешенең шундый диагнозы. Кеше турында белер өчен кешене җырлатырга кирәк. Һәм Әлфия Авзалова менә шулайрак җырлый. Пластинкасы менә мондай. Мен кызык татар пластинкасы өйрәнгәндә, гадәттә менә, мен бит инде көнбатыш музыкага ияләшкән кеше, анда һәрбер альбомның бар бер аерым рәсеме, Ал татарда анда шундай бер түгел. Һәр Авзалның һәрбер пластинкадан бер 15 варианты бар аның. Теге, моңламыйча анда бер тиражы чыкты инде, ул сатылып бетерде. Һәм завод икенчесен чыгара, вот нинди бар аның, кайвакта бер үк җырчы, төрле җырчыларга бер үк рәсемнәр чыганда. Вот. Шуңа әйтергә кирәк, кайбер вакытта татар җырчыларын чыгара иде Ташкент заводы. Ташкент заводы шундай иң начар завод дип санала. Аның теге менә винил материалы шундый теге, бер тузан чүп белән инде, шуңа күрә шул кыштырдавы аның бик каты. Вакытта теге, бәлки сез кайдыр базарларда сайлаганда мондый пластинканы карагыз инде, кайсылары сайларга дип. Икенче җырны куям мен хәзер. Менә бу 100 җырны җыйганда мин бөтен җырларны җыйдым инде, анда бер 95-не җыйдым тиз вакытта.
Анары 5 җырны бер атна буе йөрдем инде. Кайсын кайтырга, кертергә. Һәм төнлә утыра идем, мен әйтәм, нәрсә миңа җитми икән, нинди җыр менә тулысынча булсын дип инде. Мин куярга буладым Хыяллар җырым, ул композициясын, аның авторы Алмаз Мунасыпов. Алмаз Мунасыпов дус булган инде Олег Лунстрем белән, һәм Лунстремның оркестрының беренче язмалары ул татар җырларының менә шул версиялары. Аны язган данлыклы татар композитор Александр Ключарев. Оның фамилиясы рус булса да, ул татарлыгы бик күп булган. Урыслар арасында ин татар композиторы инде ул. Менә шундый Хыяллар исемле композиция бар аның. Олег Лунстремның оркестры беренче алып килгәндә, мин аңа сорау бирдем, менә сезнең шундый вакыйга булган инде, биографиядә сез шул җырларны кай башкарасызмы? Алар ничектер шулай, ну, типа, это наш пройденный этап, это был компромисс дип әйттеләр инде. Ну, кирәк иде шундый җырлар башкарырга, ну, күренә инде, кай вакытта татар җырын шулай карыйлар бит инде. Менә без арны куябыз да, аннары менә оркестр өстибез дә, ул яхшыра имеш бу җыр. Элек ничектер ул начаррак булгандыр инде. Ләкин бу җыр шундый сәер, яңгырый, минем хатын фикеренчә, аны Джеймс Бонд фильмнарына кертергә булыр иде. Елларга күчик, кирәсе слайд. Так, бу нәрсә бу? Бу хәзерге вакытта Камал театры урнашкан урын инде, яме бу электростанция. Мин görüşüm әйтәм, Камал театрында шундый энергетик урын, яме чөнки ул ана урында электростанция була. 60-нчы еллар нәрсә белән билгеле инде, 60-нчы елларда Беренчедән менә БКЗның инде консерваторияның зур концертлар залының бинасы төзелә. Ул вакытта теге хәзерге бина түгел, Русчат кенә стекляшка булган әйме. 67-нчы елда төзелә һәм ул вакытта менә концертлар ул урында башлана. Тагын бер әйбер, ул вакытта менә Казанда бөтен Союзда кебек инде беренче вокаль инструменталь ансамбльләр барга килә. Шуңа әйтергә кирәк, миңа бәйсез музыканга кебек инде кызык иде, бар иде мен Казанда татарча җырлаучы рок-музыкантлар, яисә белмәм дә. Казанлыларында басылмаган шагыйрьләр булмаган инде, булган инде татарча диссидентлык һәм башка әйберләр, ул тапмадым инде эзләрне. Менә чиктер менә кеше әгәр дә яза икән нәрсәдер, аны шул вакытта ала үзенә филармония яисә башка оешмалар һәм чиктер менә шомарталар да чыгаралар, әйме. Чиктер менә теге бу системадан ары яшәгән төркемнәр юк. Шуңа күрә менә рок-музыканы уйнаучы музыкантлар татарча юктыр. Миңа нигә үзем шундай бер булган тагын бик әйбер бар. Мәсәлән, бар безнең татар яшьләренең уллары, кызлары, әйме хәзер вакытта алар күпчелек рәвештә татарча сөйләшмиләр. Миңа фамилия әйтмим инде чөнки кабирләр минем өчен дуслар, хәтта ләкин менә шундай бер әйме кеше Әйтисянның Тукай премиясе лауреаты, фәлән, ләкин улы татарча сөйләшми. Аңлый әлбәттә, чөнки 60-70-нчы елларда хәзерге вакытта кебек татар мәктәпләрендә, ихтимал Татарстан мәктәпләрендә татар теле факультатив булган. Әйме, димәк, кешеләр аны соңгы дәрестә, алтын суббота, шимбә көнне инде өйрәнгәннәр. Урамда, Казанда татар теле бик күп түгел, мәктәптә русча күп түгел, өйдә генә син сөйләшәсең, ничек килеп чыгар, әйме, кемнән теге зәвыгы зур, бар таланты бар, ул беренче телдә сөйләшә, кемдер мәсәлән, авырсынып татарча сөйләшә. Димәк,
тілің татарша болмаған, сен кешіксе сен де татарша жырламайсың да дегендер заманча музыка. Гариша сен өзің теге татар теге түрлі Европа стилін яратсаң да. Ләкин шуны әйтергә кирәк, вокаль инструменталь ансамбльләр бездә булган. Куман шундый заманча көйләр вакытта кергән. Татарларга һәм миңа бик ошый мондай җыр, аның исеме димәк күпме күзләр күнеп унытылган. Аның җырлаучы кызлар, егетләр ул Саз ансамбле. Саз ансамблен пластинкаларын мин күргәнем юк. Аның җитәкчесе инде Баян Шәрифкат Гомәров. Ул анда бөтен теге вазифаларны үти. Бик кызык яңгырый, чөнки менә кызлар җырлый, Баян яңгырый, нәтиҗәдә инде бер шундый бер шәп төркем кебек. Бу ансамбль аңлавымча Тасма җитештерү берләшмәсе клубында каршында оештырылган иде һәм аның составында беренче адымнарын Венера Ганиева башланган иде. И тагын бер җыр Илһам Шакиров башлавында ул җиз кыңгырау моңнары. Аның сүзләрен бераз Камат Набаев язган. Шуңа күрә ул бераз татар җыры дип санала да, башкорт дип җыры дип санала. Без монда татарлар булгач, без татар дип саныйк. Ләкин бернинди янда теге Коршлык мөдрисенкендә монда юк. Бер җыр берничә халыкка да җитә ала, ул шәп җыр булса. Урап паралары күмә кышның юлларын, Ямшын итә җил тузгыта җил кыңгырау моңнарын. Җил кыңгырау көмеш моңнар уйлата синең кактагы уйлар яктыкка алып кайта. Урап паралары күмә кышның юлларын, Ямшын итә җил тузгыта җил кыңгырау моңнарын. Җил кыңгырау моңнарында үткәннең тавышлары, Күрешүләр кавышулар кайры сагышлары. Бәлким сезгә ишетелмиме, ләкин анда мәсәлән бас бик шундый заманча рәвештә уйный. Бу ансамбль ул Вадим Усманов җитәкчелегендәге ансамбль. Вадим Усманов гомумән әлбәттә ул дөньяда ул вакытта нинди популяр музыка булганын турында белгән. Анда шундый безгә генә халыкта аңлашыла торган цитаталар кертә ул. Минем яшьтәге музыкантлар бик кызык, анда Beatles төркеменнән цитаталар кертелә һәм башкалары. Һәм шунда менә монда бик кызык инде менә җиз кыңгырау моңнары, димәк монда шундый ритм. Отлар шау булаймы? Монда шундый бас уйный. Кызык теге гуляющий бас дип аталган инде джазларда. Һәм чыкты бик заманча яңгырый. Әйтергә кирәк, Каюк Илһам Шакировның ул вакытта язылган җырларында бар шундый контраст. Илһам абый үзенчә анда моңлана.
ул бит халык җырчысы инде. Анда музыкантлар такой. Монда анда самый кызыгы халыкта инструменталь үзекләрен куйырга, анда ача аңлашылмый кайсы илдә яздырылган. Шундый теләк бар инде берне җыярга да. Анда кеше әйтә, вот ниһаять илһам туктады, хәзер без бәрәбез үзебез яраткан музыканы. Хамлар инде импровизациягә китә анда. Һәм хабы кире кайта, туктагыз, сикләр бит татар җыры дип әйтәм. Контракт бар, анда бар. Самый билге әйбер инде ул синең хакта җыры. Анда бик кызык әйберләр. Без 70-нче елларга күчәбез. Әйдә киләсе слайдны куйыйк. Так, бу инде филармония. Бу Павлюхина урамы. 70-нче елларда минем безнең сайтта анда ялгышмасам 17 җыр. Бу менә 70-нче ел ул Татарстан алтын чоры. Бәлки чөнки анда вакытта күп пластинка яздырылган, радио инде бик каты эшләгән, гомән вакытта язмалар бик күп саклангандыр инде, ләкин менә син карыйсың кайсы вакытта җыр яздырылган, яисә кайсы вакытта ул популяр булган, менә ул 70-нче елга карый. Һәм мин алардан чыгара идем җырны, кире кайтара идем. Ничек тә менә кимитеп булмады ул саннарны. Шуңа күрә 70-нче елда безнең 4 җыр яңгырыячак. Һәм беренчесе ул хәтта җыр түгел, ул мөнәҗәт, бик мөһим әйбер. Шамил Шәрифуллин исемле композитор, ул Казаннан түгел, ул Төркменстаннан, ялгышмасам, әйме. Димәк, ул татар музыкасыннан түгел, гомән шәрык музыкасы белән таныш булган. Һәм ул менә мөнәҗәтләр нигезендә инде, дини җырлар нигезендә шундый вокаль концерт ясаган, алып килгән аны Җиһановка. Җиһанов аңлавымча истәге буенча барган проекторга әйтә, карагыз, менә бу егет татар музыкасын яңа иш инде баскычына менде, яисә анда яңа битен ачты диме. Ләкин бәлки Шамил исемен үзгәртәсен. Нинди 70-нче елда мөнәҗәтләр. Монда şu воинствующий атеизм битен юк, мин үзгәртмим, ну, егет сиңа авыр булачактыр инде. Ләкин аннары инде еллар узгач, күп еллар узгач, ул аны өчен Тукай премиясын алган. Тукай премиясын алу әлбәттә хәзер вакытта зур дәрәҗә түгелдер инде. Ләкин менә 70-нче елда мөнәҗәтләр циклы булу мөһим әйбер. Мин аны куям, узган елны Таминдарова исемендәге, Таминдарова җитәкләгән хор, ул берничә шундый җырлар җиндәге ясады, һәм аның арасында менә була бер көн дигән бар әсәрләре. Әйтергә кирәк, татар музыкасының бер проблемасы бар, бер интернетта легал рәвештә юк. Кемнең кулы җитте, яисә кемнең теге кыйлыгы җитте, менә сен без Рай белән кичә күрсәткән Сара Садыкованың туганнары, алар аның 180 җырын чыгаралар интернетка. Сара Садыкова сайты бар икән. sarasадыкова.su. Фәйзиләрнең бар шундый сайтлары. Минемчә анда оныклар эшләгәндер инде, кеше әйтә бит, алар безнең теге туганнарыбыз, безнең гөрәфләрне сакламыйлар борынгыда. Юк, алар саклыйлар, алар интернетка чыгаралар аны. Шундый рәвештә. Шуңа күрә мен сәне карап тыңлап була. Менә Таминдарова яздырылган
пластинканы бүтін жерде тыңлап бола. Радиода ғана түгел енді әлбетте. Тағын бір жерін мен қоям, ол Урман қызы вокально-инструментальный ансамбль Сәйер башқаруында. Мен аны бір тапқа әнеге қойғаш, әне айткенде, ой, улым, бұл бит менің яратқан ансамблем еді. Мен айтам, әне сенің яратқан ансамбль Сәйер болғаш, неге сен менің ғұмыр бойы Айдар Галимовны қойып отырдың? Неге Сәйерні қоймадың сен бір қашанда? Неге бұл істеріне сен 30 ел бойы сақладың, деймі? То есть неге мен сен яшілік музыкасын кері қайтарам? Шоң айтырға керек, Сәйернің пластинкада жазылған, по-моему, бір шыл жер ғана бар. Радиофондта ол оның бір 15 жері бағы енді, олаға шекер бар біздің тәртіплі кішілер, ол фондтан алғанлар ол жерларын, алар ВКонтактеда бар барсы да, көпшілігі енді. Сәйер нәрсе қызығы бар енді, Сәйер ол заманша ансамбль, ол заманша жырлый, хәтті міне елеккеш болған жырларыны, нешіктір ол заманлаштыра. Бұл уақытлар ұзға шеттерінде қазір бір диссонанс яңғырамы, нешіктір елеші. Çünkü Урман қызы ол 32-ші елда жазылған жыр. Қадет Ақташ 31-ші елда өлген, һәм менә Жәдет Фәзиға айттылар, менә 32-ші елда менә искә алу кешесі болашақ 3 жыр керек. Жазар бізге тез генә 3 жырны. Ол язды Урман қызын, ол язды Син дұшманым менім. Мен аңламайм кім анау жырлайшақ, Син дұшманым менім. Сәхнәдән шығады, Син дұшманым менім. Тағын бір тапқыр жырлар аңлаш. Һәм байрақ теге біз романсы. Демек алар таралып кетмеген, ә менә Урман қызын ничектер ул терген, һәм аның менә мындай версиясы бар. Так. Senin şayan gözlerime bulay bağlar. Niye senin şayan gözlerime bulay bağlar. Nindi kışlar süre, nindi kışlar, kırpı kışlarından ağlar. Nindi kışlar süre, nindi kışlar, kırpı kışlarından ağlar. Bu büyük uzun jır. Biz аны сетларда қойғанда енді, пластинка қойған, біз аны қатты тезлетеміз 45-ке. Ошондой деген, аны мен вообще дискотекаға қояр да, кім кіші парлап бейдер енді, мұндай жырға. Тағын бір жыр, 70-лерден соң тағын 2 жыр менде. Бірісін аны Ильхам Шакиров, ол Кетме Сандуғаш. Мен айтқаннар еді, шындай бар еді легенда, Кетме Сандуғашны yazғаннар еді Шакиров Мәскәуге кетерге тиеш еді, Махам айтқан менә Сандуғаш кетме Мәскәуге. Қойт Қозанда, ләкин айтырға керек Кетме Сандуғаш ол искерек жыр, аны Рүстәм Яхин yazған, Гүлшат Зайнашев сөздері. Айтырға керек менә экспертларының естімдіктерінде Яхин жырлары бик көп. Мен бірнешесін кірттім, бұларға баланс бұларға тешіптен, 20 Яхин жыры болсан да, Яхин көбірек романслар yazған еді, әгерді біздің 100 татар жыр арасында 20 романс болса, олас перекос болашақ еді. Ам бұл пианиноға түгіл, мені оркестраға еріп жырланған жыр. Бұл жырланы көпінде тыңлағаш, чектір сенің біраз, чектір сенларыны бұлай. Тынышқан қал бұл етесін, ләкі мені Кетме Сандуғашыны мен қойдым. Сойлап отырғанда енді көмешікті жылай башладым. Хәтті, қазір мен көбірек жылы едім тыңлағанда, қазір нешіктірдегі көңіл шындай болғандар енді қазір. Ләкі мені Кетме Сандуғашыны бик қызықтыңларға. Бұл анын аңлауымша аудио версиясы түгіл, видеодан алынған варианты. Он видеосы бар интернетта. Бұл шылайрақ ол яңғырый. Sandu
bilmesen bulaş, Onatların salır, Tuğan yerine kalır, Bizi de tuğa düşseksin, Şılık suların Sanduğaş, sanduğaş, silkitersin bir kol, dostlarına cırlar için yarını Сен кетесің, мен қаламаймын. Там сөйтмеші ара соңғы жер, ол Қозан кешлері, Хасан Туфан сөздері, Сара Садыкова күйі. Білен, Қамал театрында барама қазір ол спектакль, ұзғала болады оғыла, қамыл башлана ол жердан, әйім алашынды яны. Теге поезда барған кішілер кәбіген, дейме, біз аңлабыз, ол поезда кішілер, алар стройкаға бармайлар бамны тезерге, алар баралар Сибірге, түрмеде отырға. Шоң көре бұл Хасан Туфанның шығыры нәрсе турында екен, біз бір 2 айлық бұл жерінің текстін Йылдыз Мөнір білен анализға салымдық енді оларғыштарға тәштік неге бұл жер популяр болған, әйме? Чүнки ол шындай массовый жер. Қойдыр міне кіші барар енді, Қозаннан кетелер, лекен міне Қозанға қойтырға өйлер енді, әйме? Қа міне қайтырда қалыр бұл Қозан кешілері. Бұл жеріне енді башқара Нәжия Теркулова, бұл филармонияда эшләгән, Москонцертқа кеткен еді. Һәм шулай ук бұл жер яңгырый еді проза сәнбәтеннән Рабит Батулла язган 3 юлга чыктык спектаклендә. Шундый теге ул вакытта популяр булган җырдан мисалы, менә шулайрак яңгырый ул. Hileli beline gilası jile Yollarga çeçekler siveli Ağ bulup saf olup iste kalsın Kazanın kaderli kişileri Ağ bulup saf olup iste kalsın Kazanın kişileri Tuğan il şakırgan yollarga Gider biz dağlarda biz bundan Uzatıp kalırsın bizle Qozon Alasın ışırgan kışımon 80-ci yıllarga көшик. 80-ci yıllar slайды. Келесі слайд. Так, бұл аңлашылайынды, бұл оңда ол Камал театры, солда Татфак, шындай болған өлік. Қазір де шылындай рақтырайын. Ярар, ұшы яру. 80-ci yıllar näсе қызық болай. Мен татарлар синтезаторлар өзіне ашалар енді. Міне синтезаторлар кирді, нихаят. Ямахалар, һәм башқалар, һәм қазір аланы сүгелер әлбәтте. Шуңа тарға керек, элек татар пластинкасыз алсаңыз, тересен енді, әйме ғадаттан шыққанда міне бар шындай бик казанский сувенир деп аталау. Сатылайды көбейтіп, бірінші ағында аның көбірек татар халық жырлары хамалар баянға қосылып яздырылған. Яғни жыршы жырлы, баян ойнай. Екінші ағында анда оркестр яйсы ансамбль ойнай һәм шулай жыршы жырлы. Яғни юқандай әйбір қойжан баян да ойнай, оркестрда бірге. Кушмелар идеяны біріне. Яйсы хәтті қазір уақытта бигадати болған әйбір, бір қошанда синтезаторда ойнай һәм баянда бірге қосылып. Андай шулар болмаған әлік. 80-ci yıllarda енді мен композиторлар шул синтезаторларда ойнай башладылар, ләкин ол шындай теге чиста синтезатор музыкасы болған енді. Һәм әлбәттә 80-ci yıllarның ике символы, ол бірсе Луиза Батыр Бұлғари, оның қайту пластинкасы, һәм икенчесе әлбәттә Резида Ахиярова. Бұл жырлар деп аталайынды бұл песни. Һәм шуннан бір ике жырны қоябыз біз, шундай батл ойыштырабыз.
алар ярата бер-берсенә каршы. Чөнки Резеда Әхиярованың исемлегендә бер дә Батыр Болгари җырлары булмады, Батыр Болгариның исемлегендә мин өметләнәм Әхияров берничә җырын кертер ул дип. Ләкин икесе бик талантлы җырчылар, ничектер Союз җырларына кай вакытта белмисем кем язган икән, берсе язган икән. Бик шундый. Алар әйтә инде бу примитив, шундый гади җырлар, минем бар сонаталар, сюиталар. Ләкин аңлашыла бит күңелгә нәрсә ята. Һәм башта без Луиза апаның бер җырын тыңлап алабыз. Сизәсең микән шуны, ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Бу җырның инде башкача Сайда Фәзрахманов, безнең киләсе атна ала берсе Луиза апаның зур тексты чыгачак. Ул башта монда сөйләде, Ильяс Гафаров белән мәңгәмә корган инде. Ул текстны алды да, яңа текстны язды. Ул ике тапкыр зурак булды, әлбәттә, инде аңлыйсыздар инде. Ләкин анда шул җырлар турында сөйләде бик күп итеп, һәм менә ул сөйләде. Бу җырның аранжировкасын яздырдылар, аннары килде Айдаровый вокал яздырырга инде. Һәм элек ничек булган, син җырны яздырасың, бирәсең худсоветка. Худсовет кабыкта ул җырны кабул итмәй. Димәк, кеше аны ишетмәй. Нәрсә турында ул, белмим, беркемдә дан җырламый, яисә бик артык шуты сез монда хискә бирәсез. Имеш, ул вакытта Айдаровый җырлый бу җырны, керә радио комитетының башлыгы, тыңлый бер тапкыр әйтә, иртәгә 8 мартка эфирга куябыз. Худсовет, нинди худсовет, булай да барысы да аңлашыла. Все, худсовет кирәкми. Шуңа күрә ул җыр Айдаров Фәзрахманов бер хитына әверелә. Хәзер без инде Резеда Әхияровны куябыз башка җырын. Резеда Әхиярова Калеп оешмасы берничә узган елны узган инде лаборатория, теге җыр лабораториясе. Һәм алар оештырган иде очрашу Резеда апа белән инде ул сөйли төрле әйберләр турында, миңа кызык җырлар турында. Мен әйтәм, сез ничек җырлар яза башладыгыз? Нинди сез гомумән төркемнәр тыңладыгыз сез бит теге? Яхин гына башкалар белән тыңламадыгыз. Сөйте, юк, мин тыңлаган төрле теге диско җырчыларын, анда Америка эстрадасын. Ләкин ни кызыгы, безне консерваториядә әйтләр, сез җыр язарга тиеш түгел. Сез җитди композиторлар сез язарга тиеш. Опералар, симфониялар, сонаталар. Ләкин ул теге тәмамлагач инде 86 елдан булган, 80 еллар башында ул шул вакытта җырлар яза башлады. Чөнки җырлар ашата алар, Һәм шул җырның берсе Күзләремдә минем нурлар кебек, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Әй сөеклем, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман
Ümitlü bilgisizlik tizrek aşıl, tizrek aşıl, tizrek üzger. Ayaz gün bul tizrek yaktırıp gitsin yüreğimden şangılları, yokka gitsin bir şuları. Yokka gitsin bir şuları, bir şuları, bir şuları. Bu жырны сөздерін Ринат Харис жазған. Ринат Харистің жиынтығында шындай қызық. Анын бір яғында ақ қағаз шығары, екіншісінде жазылған зәңгәр томан. Яғни менің фикірімше енді башта бір күні уянып Ринат абай ақ қағаз жырын жазған. Шулай хит бетінде емел. Екінші күні жазған зәңгәр томанны. Бұл теге Пушкинская, Болдинская осень кебек. Вот. Ләкин сіз шул шигырны ачсагыз беренче тапкыр, ул бөтенләй теге җырга ошамаган кебек. Ул җиндер шундый Ринат Харис битендә 60-нчы елларда башлаганда шундый типа экспериментатор булган имеш, һәм шундый зәңгәр томан нидер җыр. Вот чагыштырсагыз башка җырның текстлары белән нир билгесезлек турында, нир томан турында җырлый имеш. Музыкада шундый бите аны, хәтта монда тер инструментар юк. Ну, ягъни теге пиано юк монда, синтезатор монда уйный. Һәм менә шундый теге без йолдыз белән вазык инде кеше теге менә ярата башлады да, ләкин белми инде теге нәрсә теге яктан килә аңа. Яратамы, юкмы? Шундый кисен билгесезлек тарихы дип атадык без моны. 90-нчы елга күчеп киләсе слайд. Вот. Ну, бу аңлашыла инде. Бу кеше Салават Фатхетдинов концертына килгән. Көтә качан менә Яткар абый. Ярар. Бу 90-нчы еллар бик кызык әйбер дөрес әйткәндә. Нәрсә була 90-нчы елларда? 90-нчы елларда беренчедән баяннар килә. Ну, сәхнәгә алар кушыла синтезаторлар белән бергә, һәм бердән-бер шундый иң билгеле символ инде әлбәттә. Бу әлбәттә Салават Фатхетдинов. Салават Фатхетдиновның YouTube'та бар 92-нчы елдагы концерты, тулысынча яздырылган. Анда димәк кнопкасын баса, барабаннар уйный башлый. Алар бүтән теге мөмкинлекле өйрәнмәгән нәрсәдер, видимо. Һәм алар баянга кушылып җырлыйлар инде теге менә. Нигә шулай барлыкка килгән шундый бер мин Дулат Алиевтан сораган, ул әйтә, менә гомумән менә шул суверенитетның билгесе, әйме? Димәк, менә без татарлар, бездә баяннар бар, һәм бездә заманча музыка бар. Без аны бергә кушабыз, менә шул суверенитетның билгесе ул. Без хәзер бик каты яратмаган вакытта теге татар рус попсасы белән баяннарны кушу. Ул вакытта барлыкка килә. Икенче бер гомумән менә шул филармониянең авторитеты киме бара инде һәм кешеләр хозыр расчетка күчә. Ягъни артистлар үзләре йөри башлый, үзе акча эшләп, әйме? Шулай ук менә Салават абый, ул бит үзенең театры эшли бит инде, әйме? Башкортстан Казанга чалылыга күчкәч, нәрсә димәк, һәрбер тәңкене санарга кирәк. Тәңкене санарга кирәк булгач, аппаратурасы турында куйгыртырга кирәк, диме? Ничек музыкантларны тоташтырырга, звукорежиссер кирәк. Димәк, ничек җиңелчә аман эшләргә бар минус. Сен кабыздың, кеше торалар артта, снайттал мебель дип атала. Кабызылмаган инструментлары, һәм анысы да уйныйлар инде. Хәтта җырчылар, анда биючеләр чыга бит инде, һәм менә кеше җырлый. Хәтта плюска җырлый, чөнки кеше төрле районнарга йөри бит инде, аппаратура хәтта бик начар, ләкин кешегә ашарга кирәк, шуңа күрә менә шул минусны кузгатып, алар ничектер вакыт табалар. Һәм әлбәттә бу тәэсир ясый. Чөнки нәрсә син музыка кертәсең, шул әйбер чыга инде, син әгәр дә мондый дәрәҗәдә уйнасаң инде, мондый музыка булачак. Шуңа күрә 90-нчы еллардагы җырларны халыкта авыррак инде әлбәттә җыярга, син аларның күпчелеген беләсең. Мин 90-нчы елларда кичкенә булганга, минем теге сайлау мөмкинлеге булмады. Шуңа күрә Айдар Галимов фанаты. Ну, мен ачылып яратам, ләкин теге мен әйтәм, әти туктат, пожалуйста, да, то есть машинада сен яңгырый, сен кассетада. Вот, шул сыны тыңлап утырасың син. Шуңа күрә без анда берничә җырны сайладык, ләкин минем теләк иде вот ике җырны куярга. Берсе ул башкарма төркеменең пластинкасы. Бу фин татарлары, имеш фин татарлары безгә билгеле инде, алар күпчелеге 20-нчы гасыр башында Финляндиягә күчкәннәр, алар шундый бик шундый ябык
ұйышма, қазір де дұрыс айткенде алар өздерінің шәхси тұрмышын көрсетуге бек яратмыйлар. Мына 69-нчы елларда аларда шундай The Sound of Чингис Хан исемле төркем аппаратка килә. Минем дустым Денис Бәдретдин, бу елны 70 ел тулачак. Сез аны фотосын күрсәгез, сез әйтмәссез, мин ничә яшенага, 70 яшенага ярар. Алар инде демәк Авропа музыканы тыңлап, уйладар безнең дә гитараларда уйныйсы килә, безнең бабаларыбызның җырларын. Алар сөйләр иде. Безнең беренче концертларыбыз уза иде Шәй кичәләрендә. Аларның бар шундый Фредерик Инкату урамында шундый бер зур бина инде, һәм Шәй кичәсе инде. Ин алда утыра инде әлбәттә әбиләр, апалар. Шундый инде кортлары, арттарак урта яшьләр һәм артта иң яшь кешеләр. Чыга булар узын чәчле татар финнары, фин татарлары, һәм уйный башлар инде, һәм әйтәләр, беренче җырны да уйнап бетерә алмадык. Апалар әйтә башлар, туктагыз бу чирәк калгыны, җырны бозасыз дип инде, нәрсә дә булды инде. Ләкин моны аларга кирәк, алар моны дигәннәр кемдер сатыр өчен, яисә бу җырны яхшырак яшартыр өчен түгел, аларның менә яраткан музыка шундый, ләкин алар татарлар, алар татар музыкасын яраталар. Шуңа күрә алар мондый музыканы уйнадылар. Һәм алар вакытта 2 пластинка яздырдылар. Аннары инде таркалдылар, чөнки хәбәрнең үз эшләре булган. 86 елда алар менә шул Башкарма исемле коллектив төзеләр, 89 елда алар киделәр. Димәк, ул вакытта Денис абыйга менә миңа кебек 39 яшь булган. Мин беренче бер көнлек таптым видеосын, бик шәп күренә 39 яшькә. Һәм менә шундый монда концерт ясаганнар иде алар, һәм аннары шул Кизләү исемле пластинка яздырдылар. Мин аннан бер генә минутка җырын куям. Шуны әйтергә кирәк, без берничә элек фин татарлар белән сөйләшеп, аларның яңадан торгыздык инде бу ансамбльне, алар безнең Таткульт фестивалендә уйнадык. Милләргә әйткән инде, бездә генә шундый бер була, син беренче татар төркемен күрә аласың. Англизларда андый бер буламы бит инде, вот самый беренче төркем. Монда тора беренче татар төркеме. Һәм син аны җыйдың үзең, вот синең эшең шундый, бераз теге күңел тола шуннан. Самый кызыгы, сез аңлыйсыздар дип, бу җырны әлбәттә Фризер Мортасин язган, буны көйнән дә сизелә, шундый Фризер абый шундый җырларны яза бит гадәттә. Бераз шундый шилентаны җырлый торган җырлар. Һәм аның сүзләрен Дина Камалетдинова язган. Самый кызыгы, Дина Камалетдинова бу җырны башта радиода ишеткән. Ягъни Фризер абыйга шул кадәр бу сүзләр ошаган, ул сорамыйча җыр чыгарган инде. Аннары гына ул район башлыгы аша Фризерны тапкан. Һәм алар судка берсенә биргәннәр, юк, әлбәттә алар бергә эшли башлаганнар. Һәм тагын берничә җыр иҗат иткәннәр. Һәм минем бу 90 елда соңгы җырым, бу инде минем теге инглишчә әйтелгән guilty pleasure, ләкин теге миңа үземә ошый торган бер җыр. Минем сеңлемә Айгөлгә бер 8-7 яшь булганда, ул бу җырны бик яшь җырлый иде. Ничектер шуңа күрә ул безнең теге гаилә җыры кебек. Һәм минем әни 2015-тә аның инсульт иде, шуңа күрә ул ничектер минем концертларга бер кашан да килмәде. Бәлки без, мин дә үзем бераз җырлыйм.
һәм кайбәт мен теләк инде менә минем теге туганнарым минем җырлагымны күрсеннәр инде. Мен Айгөл барган инде берничә концертка, Питерда яшәгәндә мен күргән инде. Әти дә берничә тапкыр булган инде. Фикерен нинди инде. Һәм бер тапкыр без оештырган идек Чаллыда Песчан базары фестивален. Без хәтта оештырмадык, анда без анда килдек уйнарга гына. Ул Заид энергетик теге мәдәният сараенда яңгыр ява иде инде, анда инде Песчан базары түгел иде ул. Бер нәрсәгә ошаган иде, ул бик сәер копия иде ул Песчан базарының. Ләкин мен анда җырладым. Һәм әнигә инде төрле теге успокоительныйлар, башка феназепамнар биреп, утырттылар машинага. Ул килә, ну күрә авыранага, то есть, ну, понимаете, аның кан басымы менә булай уйный. То есть ул шатлаганда уйный, теге моңсу булганда уйный, ул шуманы вот шатланырга да ярамый, сонларга ярамый. Ул утыра. Мен әйтәм, әйдәгез, мен килдем, инде концерт бетте, мен әйтәм, уфуйтыгыз, можно мен бер-ике җырны җырладым, әни килде, беренче тапкыр гомеремдә. Һәм, ну, мен күп нәрсәдә җырлаган бар, ләкин менә мен һәрбер җөмләне җырлыйм, минем җырлыйсы килә. То есть мен моны түзәм, икенче җөмләне җырлыйм. Тагын катырак җырлыйсы килә. Шуңа күрә менә шундый җыр Балсу Хисамин миләшләрем. Шәй берне инде бу җырның көен Зөфәр Хәрединов язган, ну анысын бөтен кеше белә бит инде, кем бу җырны көен язган. Ну, чөнки анда гызыгы бар, авторлык һәм сүзләрен язган Мөдәррис Шакиров. Мөдәррис Шакировның хатыны Роза, ул Хайдар Бигишевның сеңлесе. Мантыйкай монда. Һәм ул Шакиров үзен аңламыйча ул гомер буе шофер булган иде, һәм ничектер ул шигырен сеңлесенә багышланган. Аннары Роза апа Ташкентта яшәгән һәм менә абыйсына белән хат язган инде. Һәм Бигишев бу шигырьне ишеткәч инде ул бирде Зөфәр Хәрединовка. Хәрединов вакытта опера театрында эшләгән. Һәм анда ул вакытта менә миләшләрем язды һәм тагын Алсу гөлем дигән җырны язган инде. Һәм бу Алсу Хисамин танылган җыры инде әлбәттә. 90 елларда әйтүемчә бик вакытта авыр җырлар сайларга, чөнки анда күп шундый аранжировкалары теге җырга каршы килеп чыга башлый, әйме? Ну, мәсәлән, сез башта мен Талкытар халык җырын тыңлыйсыз, беренче вариантын. Аннары сез куясыз заманча версиясы. Анда димәк барабаннар, алар бөтен вокал линиясын тартар үзенә, анда башкача кеше җырлый башлый, дәртләнеп җырлый башлый бит инде, моңланмыйча. Анда дәрт күбрәк өстәлә. Шуңа күрә нигә мин гомумән бу сайтны ясадым? Ну, беренчедән үзем аңлар өчен нәрсә мин татар музыкасы нәрсә икән ул. Миңа зур ачышлар булган иде. Нәрсә миңа охшады? Татар музыкасы күп төрле. Димәк, һәр кеше үзенә яраткан җырлар сайлый ала. Кем тели татар халык җырларын баянда кушылып.
бар, хәтта кемдер менә кыл кубызларга, дамбраларга язылган җырларны тыңлай ала, мөнәҗәтләрне, бәйетләрне, кемдер мәсәлән 70 елларда язылган оркестрларны тыңлай ала, кемдер хәзерге вакытта ремиксларны тыңлай ала инде, һәм кемдер үз дәрәҗәле җырларны бик каты ошата, анда да кайвакытта бик матур үрнәкләре бар. Ләкин шуны әйтергә кирәк, кешенең мөмкинлеге булырга тиеш. Мәсәлән, менә бу җырларны сез YouTube'та кирсәгез, кайбер җырларын, аның вариантлары юк, аның иң соңгысы гына бар. Кеше мәсәлән уйлый анда, белмим анда. Кайту җыры Хайдар Бигишевнең аның менә соңгы версиясе бар. Хайдар Бигишев җырлаган версиясында юк. Ягъни аны Бигишевнең туганнары да, мин дә, башка кешеләр дә кертмәгән нигәдер. Яки кеше аңларга тиеш. Җыр менә элек була яңгыраган. Мәсәлән, яисә ул мондый булган. Син үзең сайлый аласың, сиңа ошаган җырны. Ягъни татар җыры ул бер генә бер төрле җыр булырга тиеш түгел. Хәтта менә озын көй дә ул төрлечә җырлана. Чөнки гомумән җыр нәрсә ул? Җыр ул сине турында сөйләүче бер әйбер. Син җырны җырлыйсың, ничек син җырлыйсың? Ул тик начар җырлыйсыңмы, яхшы җырчы түгел, сүзендә сүз түгел, гомумән син ничек тапшырасың кешегә. Һәм менә бу җырлар аша мин куандым инде, чынлап татар җыры бик төрле җыр ул. Һәм мин өметләнәм, 21 гасырда да бу төрлелек сакланыр. Һәм тагын да күбәер. Чөнки минемчә күп төрлелек аша бу ничек тә татар җыры җимерелә алмый, киресенчә ул бай гына. Нәрсә әйтәсез? Милләт чыккан дипме? Мин сезне просто ишетәм тоже. Ну, просто без кайвакытта тарихка күз салганда, менә без күрәбез, ничек элек булган, нинди үзгәрешләр без кичердек, нигә без шулай сакланып калдык, нигә без үзгәрдек, нигә без үстек. Димәк, авыр заманалар булгандыр инде. Хәзер тагын да авыр заманалар, ләкин җыр бит ул гади гына әйбер түгел, җыр ул шундый элекке вакытның чыгаталар тигеп. Ничек атарганы? Ну, бер тартма кебек, син 30-нчы елларда язылган җырны тыңлыйсың да, шул вакытка күчәсең кебек. Вакыт машинасы кебек ул. Син алек шулай кеше яшәгән икән. Авыр булгандыр аларга, яисә бик яхшы булгандыр инде, начар яшәмәгәннәрдер. Авырлыклар очратканнар, ләкин менә бирешмәгәннәр дип яшәгәннәр. Ну, шуңа күрә минемчә мин нәрсә куандырды инде, миңа төрле кеше бу сәттән яздырды, бик төрле кешеләр. Кайвакытта кеше ностальгия бирелә бит инде, без бу җырларны элек тыңлаган идек, нинди матур тавышлар, хәзер андый җырлар язмыйлар әлбәттә инде, битте, тамам битте. Мәсәлән, әгәр дә син укысаң 50нче еллардагы матбугатны инде әйтәләр, менә Рәшит Вахаповтан яңа җырчылар булмаячак. Рәшит Вахапов иң бөек җырчыбыз, все битте татар җыры. Аннары килә Хам Шакиров, һәм дәвам ителә, аннары Бигишевлар килә, һәм башкалар. Шуңа күрә өмет белән яшик. Сорауларыгыз булса, бирегез. Булмаса, сәйдәгез киң таралыйк. Киңгенә. Минем таралу өчен бер җыр бар. Ул Равил Харисовның Жигули җыры. Чөнки мин бик каты яратам. Вот. Рәхмәт сезгә. Булды, рәхмәт сезгә. Яңгыр яусын, җирне буран басып алсын, исен җиләр атсын гөрләвек. Бозлар булып катсын, күлләр таман төшсен юл өстенә, балар миңа бар да чүп кенә. Мин барыбер машинамда